Сәлам, дуслар. Менә килдем шундый матур урынга. Кемдер өчен матур, ташландык хәлдә ята торган спортивный комплекс, стадион Локомотив дип атала Юдинода. Менә футбол площадкасы урынына күл. Җәй көне әлбәттә бу эреп бетә, монда шөгыльләнәләр балалар. Ә безгә менә кем тели үзе белән үзе шөгыльләнергә бер дигән мөмкинчелек. Керәсең, менә монда шундый площадкасы бар. Мин аңлавымча, монда элек биатлон уйнаганнар. Чөнки әнә теге башка барсаң, ана теге башка анда биатлонның мишеньнәре бар, чокырлары бар. Менә якынрак килдем. Менә анда шундый чокырлары. Анда күп алар. Шуннан инде астан мишеньнәр чыга да, теге баштан биатлонистлар йөгереп килеп, әй, үзе белән шуып килеп, шуңа аталар. Күргәнегез бардыр. Ә миңа инде рәхәтләнеп спорт белән шөгыльләнергә менә монда бер площадка. Җәй көне монда мин гел жүгерәм, киләм. Шушы урынга жүгереп килеп җиткәч, бераз сөякләрне шытыр-бытыр китереп, бераз көч алып кайтып китәм өйгә. Барыгызны да чакырам урманга. Монда рәхәт. Һава торышы бик.